Әнкәемнең матур истәлеге, той бүләге мамык мендәре, мендәрләргә. Ахыры сеңеп калган әнкәемнең дога сүзләре. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә әнкәй рухы изге теләге. Декабрь аеннан мендәрләр чигү буенча бәйге игълан иттек. Чөнки безнең татар казы брендын күтәрү бөтен максатыбыз һәм татар мамык мендәре брендын менә эшләдек. Чынлап та ул барлыкка килде. Без бөтен регионнарга да хатлар җибәрдек, нигезләмәсен тараттык. 1047 мендәрнең сурәте килде безгә. Туган җирем, сине сагынганда, ишетәм мин казылар тавышын, үткәннәрне барлап хәтеремдә балачакка кайтып барышым. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Гаилә мендәрләре дип атадык моны. 70-кә 70 әбекәй бабыкай мендәре, 60-ка 60 әти-әни мендәре һәм 3 балалар мендәре. Бу инде татар гаиләсендә 3тән дә ким булмаган бала булырга тиеш дигәнгә ишарә ясау. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә әнкәй рухы